кардаш, әлбәттә инде мин. Сез телисезме, теләмисезме, мин үзе безнең газета турында сөйләмичә булдыра алмыйм. Кызганычка каршы безнең Балык бистәсе районыннан ничә кеше эшләсә дә редакциядә, Балык бистәсе районында укучыларыбыз азрак. Ә менә бу очрашудан соң без сезне яраткан кебек, сез дә безне яратып калырсыз дип өметләнәбез. Хәзерге көннәрдә газетага язылучылар бара, менә район газетасы редакторы Вазыйха да безнең каршыда. Ул да хуплар газетага язылучылар арасында тагын бер бик матур бәйге уздырабыз Болгар радиосы белән берлектә. Язылу квитанциясын безгә җибәргәч, без 22 декабрь көнне Болгар радиосының чәкчәк шоу тапшыруында турыдан-туры эфирда квитанцияларны болгатып кына җирәбә уздырабыз. Һәм шунда җиңгән кешене Болгар радиосына һәм Шәһри Казан редакциясына кунакка чакырабыз. Ә кунакка чакырганнан соң берәр эстрада җырчысы белән үзегез теләгән кеше белән төшке аш уздырабыз. Ресторанга чакырабыз сезне. Менә шундый матур кешене эшләтте. Менә шундай ханбикә алып килдек әле сезнең яныгызга. Балык бистәсе районының кеше Укмас авылы